Hayırlı kеш efirde yanılıqlar studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Район башлығы сайланды. Район советінің 16-ші сессиясынан біздің репортаж. Язғы ташуға әзірме? Ғадаттан тыш хәлләр бойынша білгішлер саклану шаралары турында сөйлей. Хынari бәйрәмгә үзенчәлекле бүләк. Мөслим халык театры яңа иҗат әсәрен тәкъдим итә. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. 13 март көнне Мөслим районы муниципаль берәмлекләре вәкаләтле органнарына депутатлар сайлау буенча өстәмә сайлаулар узды. Анда беренче санлы бакча сайлау округыннан Альберт Хужин Мөслим авыл җирлеге советының депутаты итеп сайланды. Мөслим авыл җирлеге советы сессиясында Альберт Хужин Мөслим авыл җирлеге советының рәисе итеп тәкъдим ителде. Тәкъдим депутатлар тарафыннан хупланды. 18 март көнне 4-нче чакырылыш Мөслим муниципаль район советының 16-нчы сессиясе узды. Район башлыгын сайлау сессиясының көн тәртибендәге төп мәсьәләләрнең берсе иде. Сессияда Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесенең беренче урынбасары территориялар белән эшләү идарәсе башлыгы Илнур Гарипов катнашты. Көн тәртибендә 4 мәсьәлә каралды. Беренче мәсьәлә Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату турында иде. Альберт Хужинның үзен Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларыннан вакытыннан алда азат итү турындагы гаризасы нигезендә беренче мәсьәлә буенча карар проекты депутатлар тарафыннан бер тавыштан хупланды. Көн тәртибенә куелган икенче мәсьәлә Мөслим районы башлыгын сайлау иде. Әлеге мәсьәлә буенча Татарстан Республикасы президенты аппараты җитәкчесенең беренче урынбасары Илнур Гарипов чыгыш ясады. Һәм президент тарафыннан Альберт Хужинның район башлыгына кандидат итеп тәкъдим ителүен билгеләп үтте. Район башлыгы президент тәкъдиме буенча сайлана. Республикабыз президенты Рустам Нургалиевич Миннеханов кушуы буенча мин район советы депутатларынан Мөслим районы башлыгы итеп Хузин Альберт Ромбертович кандидатурасын сайлауны сорыйм. Район башлыгы халык иҗтимагый берләшмәләр Татарстан Республикасы президенты тәкъдим иткән кандидатлар арасыннан сайлана. Мөслим районы уставы нигезендә район башлыгы район советына кергән депутатлар арасыннан яшерен тавыш бирү юлы белән сайланырга тиеш. Депутатлар президентыбыз тәкъдим иткән кандидатны бер тавыштан хуплады. Альберт Хужин Мөслим районы башлыгы итеп сайланды. Район башлыгы Мөслим районы халкына тугрылыклы хезмәт итәргә, гражданнарның хокукларын һәм иркләрен тәэмин итәргә, Россия Федерациясе һәм Татарстан Республикасы конституцияләре һәм законнарын район башлыгына йөкләнгән югары вазифаларны намус белән башкарырга вәгъдә итте. Россия Федерациясе конституциясын һәм законнарын, Татарстан Республикасы конституциясын һәм законнарын, Мөслим муниципаль районы башлыгына йөкләнгән югары вазифаларны намус белән башкарырга вәгъдә итәм. Теләкләребезгә килсәк инде, районда булган һәрбер гектарны җирне хәзер бик шундый әйбәт файдаланырга кирәк. Аннан соң әле менә элек Советлар Союзында вакытында төзелгән кайбер тораклары бар, хуҗалары булмаган. Аларны кемнәр инициатива кешеләре безгә биреп, анда производство оештырырга кирәк. Аннан соң әле менә безнең районда булган табигый байлыкларны файдаланып бетерү буенча да эшләребез алда бик зур тора. Her yakta biz indi bizden layıklı ilişkirtip yaşarga borçluyuz. Çünkü rayonumuzun bugünkü hali halklar için, rayonda yaşayanlar için hizmet hem yaşam şartlarının büyük köp tübeklerge örnek buluğu bilen biz çeksiz gururlanabız. Lakin bunlarını saklarga gerek, alarını üstürge gerek, ama onun için namuslu tırış hizmet gerek. Сессияның көн тәртибендәге 3нче мәсьәлә Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын йөкләү турында иде. Башкарма комитет җитәкчесе вәкаләтләре вакытыннан алда туктатылган очракта, аның вәкаләтләрен вакытлыча башкарма комитет җитәкчесенең урынбасарларыннан берсе башкара. Район башлыгы башкарма комитет җитәкчесе вазифаларын Ирек Сәлихҗановка йөкләргә тәкъдим итте. Депутатлар тәкъдимне бер тавыштан хуплады. Сессияның көн тәртибендәге 4нче мәсьәлә буенча Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифасына конкурс игълан ителде. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Гадәттән тыш хәлләрне кисәтү һәм янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү комиссиясының киңәйтелгән утырышы үтте. Утырышны район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов алып барды. Утырышта район активы, авыл җирлекләре башлыклары катнашты. Көн тәртибендә язгы ташуга әзерлек мәсьәләсе каралды. Елда халык язгы ташуны куркып көтеп ала, ә быел бу бурчу аеруча урынлы, чөнки кармулдан булды. Көннәр көтмәгәндә җылытып җибәрсә, су төшә дә башларга мөмкин. Язгы ташу кары күбәнең, җир
Жерде адам yok bedi. Может, oturup kanasın sebebi evet bulur idi. Ni taşı düşseyinde korkup oturup ağıp da giderge может. Елга күлләрдә бускалын район территориясендә бер елга ага һәм ул ташкынга тәэсир итеп, торак пунктларны су басу куркынычын тудыра. 65 yılında sobası mısın? Birden akboyları, balonları sobası poştiyana gene eski su. Biz yaş yigitler kıymelerge oturup ulakta köpür yağıyor. Köpür neden yönküler yanına kıymeler varıp şunda kömür aşağı oturadır. Kızlar yigitler birgeler. Мөсим районы елгаларында боз китү апрельнең 1 декадасында булыр дип фаразлана. Җирлегебездә су төшә торган 552 берәмлек труба бар. Масты оешмасы аларның 48-ен ачып куярга да өлгерде. Эшләрегез әзерлекән тизләтүегезне сорарым. Моны өчен дигәндә бүгенге көндә менә карап торсагыз, көн пока салкын шарап булып торса, көннәргә кинәт җылытып китсә, су көннәргә төшә башлармы? Шуңа күрә эшләрегезне тизләтеп Быелгы кар катламы ташу сулары күп булачагын искәртә. Басуларда кар тиз эри калса, үрдән кар сулары да күпләп төшәчәк. Димәк, уяулыкны югалтырга ярамый. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Ел фасылы нинди булуга карамастан, Мәллә көпере тирәсенә машиналар тезелә. Куркыныч берни дә юк, балыкчылар шулай мәлләнеш турымлый. Мөслимләр генә түгел, биредә читтән килүчеләр дә күп. Балыкчылар белән Лилия Шәймиева аралашты. Кемдер балыкчыларга кызганып, кемнәрдер көнләшеп карый шушы суыкта интегеп утыралар дип жәлләүчеләр дә бар. Әмма балыкчылар бу сүзләрне колагына да элми, аларның балык тоту канында инде. Көннәр суыткач менә палаткага утырабыз. Җылада ыкта балык эләкмәй. Эләкмәгәч монда килергә туры килә. Ну, әйбәт алай, нормально. Гел бер урында гына тормый бит балык йөреп тора. Монда әзрәгеләгә дә китеп утырасың дальше. Кемгәдер матур кием кирәк, кемгәдер балык кирәк шул. Әллә ничә чакрым аралар үтеп тә, балык шәп кабамында дигән сүзгә ышанып килүчеләр дә шактый. Мәллә елгасы өстендә кыш әйләнәсе балыкчыларга тап булабыз. Мин Җәлил поселогында торам үзем. Балыктан бәләкәйдән үк инде инештә искәр балыгы шунда вак-төяк бездә андый олы җылгалар юк. Безнең тирәдә. Күңел тынычландырып кайтабыз. Мәллә генә әле монсы якын. 200 километр жүріп қайтқан шақлар бар. Әлбәттә келдім. Көкшетауға көге болып көгенәделер. Шуңа жарақтарға көге айттан деп тырышабыз енді. Гипноз кебек үзенә тартып торган бу шөгыльне җил дә, яңгыр да, кар да куркытмый. Балык тотуның рәхәтен бары балыкчылар гына аңлыйдыр. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Дәүләт мәгариф сәясәтенең өстенлекле максаты Россия Федерациясының гомуми белем бирү сыйфаты буенча дөньяда беренче урынга керүен тәэмин итү. Бу эштә төп юнәлешләрнең берсе итеп укучыларның функциональ грамоталлыгын формалаштыру юнәлеше сайланган. Узган атнада Мөслим гимназиясендә шушы темага семинар да узды. Функциональ грамоталлык дигәндә нәрсә күздә тотыла? Теманы Гөлназ Җәлилова дәвам итә. Функциональ грамоталылыкны формалаштыруның алдыңгы тәҗрибәсен туплау һәм таныту максатында республикабызның һәр төбәгендә үзәкләр булдырылды. Бүгенге көндә функциональ белем бирү яңартылган федераль стандартларның төп юнәлеше булып тора. Һәм инде бу безнең балаларның конкурентка сәләтле шәхес тәрбияләүдә төп алымнарыбыз була инде. Анда без балаларыбызны креатив уйларга, уку грамоталыкларын арттыру өстендә эшлибез. Гимназия мөгаллимнәренең бу эштә уртаклашыр тәҗрибәсе бар. Биредә укучыларның функциональ грамоталылыгын формалаштыруга системалы якын килү исемле семинар үтте. Чарада районыбызның мәктәп директорлары, аларның урынбасарлары, мәгариф идарәсе белгечләре, Минзәлә педагогия күллиятеннән, Йорт-Чаллы мәктәпләреннән килгән кунаклар катнашты. Школа очень красивая. Кабинеты оснащенные очень понравились. Вот. Встретили замечательно. Здесь люди очень хорошие, видно сразу. Вот. Поэтому как бы Муслимова мы первый раз. Мондый семинарларга без бик теләп бирибез, чөнки алар безгә мәктәпләрнең, район, авыл мәктәпләренең ничек яшәвен, нәрсә белән сулавын аңларга ярдәм итә, чөнки без киләчәктә булачак укытучыларны әзерлибез. Укытучыларны әзерләгәндә мәктәп укытучыларының тәҗрибәсен файдалану, аларны аларга күрсәтү бик кирәкле һәм уңышлы әйбер.
Мектеп проект методы белән уңышлы эшли. Бу хезмәтнең нәтиҗәсе белән таныштыру өчен методик берләшмәләр проект эшләреннән күргәзмә әзерләгәннәр. Гимназия мөгаллимнәре дәресләрдә функциональ грамоталылыкны үстерүнең кызыклы ысулларын тәкъдим иттеләр. Мастер-классларда укытучылар педагогик осталыкларын һәм белемнәрен чарлады. Укучылар белән дәрестән тыш эшчәнлекнең актив формалары да күрсәтелде. Эшлекле чара функциональ олимпны яулап алу исемле квест белән тәмамланды. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. 25 мартта мәдәният хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Район үзешчәннәре һөнәри бәйрәмнәренә матур бүләк әзерли. 25 мартта Мөслим халык театры Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәл әсәрен тәкъдим итә. Бүген спектакльнең репетициялары бара. Мөслим халык театры ел сайын яңа спектакль әзерли һәм әйтергә кирәк, ел сайын классик әсәрләргә мөрәҗәгать итә. Классик әсәрләр беркайчан да актуальлыгын югалтмый, театрның режиссеры Синара Яббарова. Быел театр Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен тәкъдим итә. Хыяллар чынлашты дип уйлыйм. Бик көчле безнең театраль труппабыз барлыкка килде. Монда инде халык театрында йөрүче яшьләрбез генә түгел, өлкән буын кешеләре дә, укытучылар, библиотекарлар, сәнгать мәктәбе, авылдан безнең бик күп кешеләр килеп кушылды. Гомумән 40-тан артык 50-гә якын безнең сәхнәдә уйнаучыбыз барлыкка килде. Коллективның составында үзгәрешләр бар. Режиссер яңа, әмма тәҗрибәле. Актерлардан Равил Тимкин, Булат Хайретдинов күптәннән һәм күпләргә таныш. Илфират Зәйниев белән Гүзәл Галиеваны райондашларыбыз яхшы белә. Алар төп рольләрне башкара. Театрда инде гомумән уйнаганым бар, ләкин дә шушындый бик нык тирән эчтәлекле театрда һәм инде төп рольләрнең берсен беренче тапкыр башкарам. Шуңа бераз гына күңелемдә ниндидер бер шулык бар. Бер шулык ни өчен дип әйтәм, чөнки театр бик нык минем өчен бәлкем кайбер вакытта авырдыр да, кайбер җирләре уйнарга, ләкин мин аны үземнең күңелемне шуның белән тынычландырам. Бу җырлы театр. Минем өчен инде җырлау өлешләре җиңел уйнадылар. Зәңгәр шәл, дөресен генә әйткәндә, әле безнең репертуарда иң зур пьесаларның берсе. Беренчедән халык саны бик күп кирәк. Икенчедән инде менә костюмнарга килгәндә, әйе безнең театр фонды костюмнарыбыз дип әйтим, байтак кына тупланды, ләкин шулай да бу әсәргә җитәрлек әлеге юк. Инде без Минзәләдән, шулай инде менә авыл мәдәният учакларына да мөрәҗәгать иттек. Бергә костюмнарны барладык. Мин Зәңгәр шәл спектаклендә Әшанның 3нче иң иркә яраткан хатыны булып уйныйм. Бу образга бик теләп алындым. Чөнки инде мин беренче генә тапкыр түгел сәхнәдә рольләрымне яратып башкарам. Халык та яратадыр дип уйлыйм инде. Синара апага рәхмәт. Ул мине иң беренче сәхнәгә чыгаручы кешем булды. Әлегә дә ул чакырып алды. Әйдәле катнаш әле дип. Бу роль миңа бик авыр бирелми. Спектакль җырлы биюле булуы белән дә җәлеп итә. Шул ук вакытта күп көч актерлык сәләтендә сорый. Егет-кызларыбыз сынатмас кебек. Спектакльнең премьерасы 25 мартка мәдәният хезмәткәрләре көненә планлаштырылган. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Әхнәфетдин Гыйләҗетдинов сугыш чоры баласы. Авыр хезмәттә чыныгып үскән егет гомере буе шахтер булып эшләгән. Хезмәте белән мактаулы Әхнәфетдин абый бик күп мактаулы исемнәргә лаек булган. Хезмәте белән хөрмәтле Әхнәфетдин Гыйләҗетдинов турында алдагы сюжетта. 18 яшы тулгач Әхнәфетдингә хәрби хезмәткә чакыру кәгазе килеп төшә. Райондашыбызны шахтага эшкә билгелиләр. 1959 елның 20 октябре була ул. Шул көннән 1997 елга кадәр төгәл 38 ел гомерен ул җир астында шахтада үткәрә. 800 метр төшеп китәсең, туп торга, кыйга төшкән соң. 800 төшәсең, аннан соң трамвайга утыртып алып китәләр дә, аннан соң канатны дара, укулымны тавасына төшкәндәй, шуна утырып төшеп китәләр. Аннан соң эшләй торган пароход иләрен метро, шуларны шунда эшләй идем. Күмер кистерә торган, күмерне калды 18 метр талчына күмер пластлары. Шулар устай белән ишәр устай алалар инде. Бик куркыныч һәм мактаулы һөнәриясе бүген 9 дисәсен ваклый. 81 яшьне биреп тә булмый үзенә. Йөзеннән елмаю китмәгән райондашыбыз шахтада эшләгән еллары турында һәр вакыт җанланып сөйли. Менің как метро, кисәдә күпме метр ярым, 2 метрга кисәд комбайны, крепитә, шуны зәйтәгә җитә.
Рай үстен баштан кыйылатыр, кыйылмай инде. Проход кіре бара. Бенің проход кол хатлы жеңіл түгел енді. Раз в шахте работает, там всякое было, и тоже людей заваливало, и горели, и все что угодно могло быть. Получил, когда вот он этот комбайн, вот, через какое-то время он травмировался на нем. И достаточно серьезно. Ну, я была маленькая тогда еще, сколько мне лет, 10, наверное, было. Но вот этот вот момент очень хорошо запомнила. То, что вот мама сама там сползла по стене. Мен комбайн, именно комбайн эшләдем алынча. Копейкада өдебенең бер субботник эшләтте. Өдебез барып эшләп кайттык инде. Копейкер Киров завод исемендәге завод комбайннар ясайлар. Шунда без субботникка барып biz комбайн ясап кайттык. Мен шундый абыем булу белән бик горурланам. Яшь кенә килеш авылдан чыгып китеп, 40 елга якын шахтада җир астында эшләп, күп кенә орден медальләргә, күп грамоталарга ия булган, Мәскәүләргә съездларга барган. Аларга кунакка барсам, ул күрсәтеп йөри торган инде шахталарны, каян төшеп китәсен. Юлын сөйлей, шушы шахталарда эшләвен, ничә ел гомерен шушы авыр хезмәткә бирүен мин тыңлап утырам да, микән бу безнең тарихыбыз. Шундый авылдан, Мөслим районы, Елгабаш авылыннан, шундый ашлык вакытларда чыгып киткәннәр бит инде. Әхнәфетдин абый мактаулы шахтер исеменә лаек. Эшләү дәверендә ул бронза, көмеш һәм алтын дәрәҗәдәге шахтер исемнәрендә ала. Райондашыбыз бүген кызы Флюра тәрбиясендә Минзәләдә гомер кичерә. Балалары, анаклары өчен кадерле әти һәм бабай булып яши Әхнәфетдин абый. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәр күп еллык тормыш тәҗрибәсенә ия. Абруйлы авыл аксакаллары элек-электән киңәшче ролендә башкарганнар. Аксакалларның киңәше бүген дә мөһим. Җәмигъ мәчетендә районыбыз аксакаллары киңәшкә җыелды. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Район башлыгы Альберт Хужин, Иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов, имам мөхтәсиб Илгиз хәзрәт Сунгатуллин, Мөслим районы Аксакаллар шурасы җитәкчесе Расих хәзрәт Каюмов һәм тагын 40-тан артык хөрмәткә лаеклы авыл аксакаллары Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар турында фикер алышты. Biz менә үзебездә районның эшендә даими рәвештә үзебезнең аксакалларыбызга Рустам Мирзагалишка, Рушадовичка, Марат Шәйхрәфанович, Илис Хәфич алар белән киңәшләшеп, бергәләп эшлибез. Өлкән буыннарның уйларын белеп, бергәләп киңәшләшеп эшләгәндә хаталарсыз барырга җайлырак дип әйтәм. Ничек үзең Ибн Фадлан килеп, инде рәсми рәвештә ислам динен кабул итү көне булып, аңа әзерләнергә һәм дәваман күрешергә, күрешүдә үздә бер гомер итеп, акыра җыелдык. Инде өлкән буыннарыбызга хөрмәт күрсәтеп, динебез дә шуңа чакыра. Олы Шакмак авылындагы мәдрәсә бинасын торгызу белән бәйле алда торган эшләр, ватанны ярату хисләре тәрбияләү мәсьәләләре буенча район башлыгы һәм җитәкче вазифаларда эшләгән авылдашларыбыз үз фикерләрен җиткерделәр. Аксакаллар җыелышлары безнең елга 2 тапкыр үтә. Аллаһның рәхмәте белән һәм инде без шушы елда шушы җыелышларда күтәрәбез, шушы көнне яки шушы ярты еллыкта дип әйтик, актуаль булган, кирәкле булган мәсьәләләрне, сорауларны, кирәкле булган мәгълүматларны аларга җиткезәбез һәм шул вакытта алардан да үзенә күрә вәгазь һәм насихатларын алабыз. 34 мәчетебез бар. Менә шуңа күрә алар бит инде авылдашларыбыз, райондашларыбыз бер-берсе белән очрашсын, сөйләшсен, иман юлында булсын өчен эшләнгән әйберләр. Аралашу, аңлашу һәм рухи үсешебезне тәэмин итәр өчен чараларның берсе. Аксакалларыбыз Рамазан айына әзерлек, аларны уздыру чаралары турында сөйләште. Фәрит хәзрәт Аитов Рамазан айының фазиләтләре белән таныштырды, вәгазь сөйләде. Өлкәннәрнең белем тәҗрибәсе, тарихи истәлекләрне саклау һәм ватанпәрвәрлек тәрбияләү мәсьәләләрендә аеруча зур әһәмияткә ия. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөселманнар әхлагын дөресләр иманын ныгытыр өчен Коръән китабына таянырга тиеш. Коръән Кәримне укуның үз әдәбе бар. Моңа мәдрәсәләрдә өйрәтәләр. Гыйлемне ныгыту, үстерү максатында Җәмигъ мәчетендә Коръән укучылар бәйгесе оештырылды. Анда 7-14 яшьлек малайлар катнашты. Коръән укучылар бәйгесеннән хәбәрчеләребез репортажы.
Корган укучылар бәйгесе елга бер тапкыр яз көне кызлар һәм малайлар арасында үткәрелә. Малайлар арасында үткән бәйгедә 30-дан артык шәкерт катнашты. Күрше районнардан да балалар килгән иде. Беренче көз көннәрендә укырга кергәннән соң балалар әзрәк шөгыльләнәләр, өйрәнәләр ел дәверендә, һәм инде ел ахырына таба ошбу бәйгене без үткәрәбез. Бу мәчеттә инде безнең 4нче тапкыр бу бәйге үтә, 4нче ел. Малайлар осталыкларын 2 номинациядә сынадылар. Беренче номинациядә катнашучылар Әннәс әл-Әгълә сүрәләрен яттан укыды. Икенче номинациядә балалар әл-Әгълә, әл-Нәбә сүрәләрен яттан белүләрен күрсәтте. Китте сәлу бер атна, анда бер сүрәне повторял да булды. Кабатладым, ул накор булмады инде. Бу мәчеткә йөрәмен. Монда Абдулбек Сабый сәлу настройга инде. Безне выучивать итә. Мин монда 5 ел йөрим. Мин Саман районындагы Әлмәт мәктәбендә Мурат Рамзи исемендәге мәктәптә укыйм. 3нче сыйныфта минем беренче тапкыр шушы Муслимдә минем беренче ярыш булды. Коръән ярышы буенча әлхәмдүлилләх беренче урын алды. Бәйгедә беренче урынны Рияз Калинин һәм Абдулмалик Муратов яулады. Икенче урынга Мәхди Талатказин һәм Самир Умирзаков чыкты. Өченче урынга Ислам Гомәров һәм Сулейман Шамилов лайык булды. Вчера был конкурс в городе Азнакаево по чтению Корана. Я ездил как представитель Муслимовского района. Сам я учусь в школе Тукая 9 класса. Было 50 человек, участников в этом конкурсе. Было сложно, очень сложно. Готовился в среднем, но если бы получше подготовился бы, возможно, и первое место взял бы. Балаларга, әзрәк Кураниятларга, Куранга мәхәббәт үстерергә шул максаты һәм дә инде Куран белән гамәл кылырга, улларга хөрмәт, Куранда әтиәннәргә хөрмәт, Куранны без шуңа чакыра, шуңа күрә бу чараларны үткәрәбез. Аллаһ рәхмәт итсен, кем килде, кем булышты, Аллаһ Тәала һәрберсен кабул итсен. Кичкенәләргә дә белемнәрен күрсәтү мөмкинлеге тудырылды. Бәйгедә катнашкан һәр балага бүләк бирелде. Оештыручылар балаларны бәйгегә әзерләгән әти-әниләргә рәхмәт сүзләрен җиткерде. 24 мартта кызлар өчен дә шушындый бәйге үткәреләчәк. 32-нче кышкы спартакиада дәвам итә. Узган шимбәдә хатын-кызлар арасында волейбол ярышлары узды. Ярышлар бик киеренке барды. Җанатарлар да аз түгел иде. Оешма предприятиеләр командалары универсаль спорт залында очрашты. Авыл җирлекләре арасында ярыш политехника техникумында барды. Авыл җирлекләре арасында волейболда беренче урынны Метрәй авыл җирлеге алды. Яңавысы икенче, Вәрәшбаш авыл җирлеге өченче урынга чыкты. Без 3 мәктәп берләшмә командасы, лицей, гимназия Тукай. Көндәшләребез бик тә көчле. Күренеп торалар, бик тә әзерләнгәннәр. Бигрәк тә администрация һәм ЦРБ командалары. Без бүгенге көндә МЧС, юстиция, Лейсен, Карлы Кояшкай, Миләшкәй балалар бакчалары әлегә спартакиада катнашабыз. Һәм инде менә бүгенге көндә үзебезнең хатын-кызлар командасы белән волейбол ярышына килдек. Әлбәттә инде тренировкаларга йөрергә тырыштык. Бүген әйбәт уен нәтиҗәсе күрсәтербез дип өметләнеп калабыз. Оешмалар арасында хастахана командасы җиңү яулады. Район советы һәм башкарма комитеты икенче урынны алды. Лейсен, Кояшкай, Миләшкәй балалар бакчалары хезмәткәрләреннән торган хатын-кызлар командасы өченче урынга чыкты. Безне поддерживайтырга безнең җегетләребез дә килделәр. Алар безнең өчен бик нык балет итәләр. Бу спартакиадага без январьдан бирле йөрибез, тренировкаларга көн сайын, суббота-воскресеньедан кала. Чөнки безнең августлар арасында да спартакиада ярышлары уза. Менә Кайбышка барып волейбол уйнап кайттык. Камский университетында безнең баскетбол уеннары үтте. Кайбышта футбол булды. Муслимдә плавание буенча ярышлар булды. Һәр елдагыча без шушы ярышларга әзерләнеп килдек. Һәм инде һәр вакыттагыча без җиңүләргә өметләнәбез. Безнең кызлар молодцы. Спартакиаданың гомуми нәтиҗәләре буенча Вәрәшбаш авыл җирлеге беренчелекне бирми, Яңавысы авыл җирлеге икенче урында бара, Метрәй өченче урында. Оешма предприятиеләр арасында мәктәпләрнең җыелма командасы алда бара. Район советы һәм башкарма комитеты командасы икенче, хастахана өченче урында. Бу атнада шимбә көнне ир-атлар арасында волейбол ярышлары оештырыла. Якшәмбе көнне командалар канат тарту һәм көрәштә көч сынашачак. Шул ук көнне спартакиаданың җиңүчеләре дә билгеләнәчәк. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Балалар да спортта чыныга. Мәктәп волейбол лигасы ярышлары бара. Узган атнада бәйге егетләр арасында узды. Бүген кызлар волейбол уйнады. Җирлегебездә ярышлар быел 3нче мәртәбә оештырылды.
Олтақ атнада волейбол лигасында егетлер катнашкан булса, бу атнада әлеге спорт түрендә кызлар ярышты. Бәйгене оештыручылар уйнарга теләк белдерүчеләр санының елдан-ел орта баруын хәбәр итә. Волейболны күтәрергә возможность бирергә бөтен һәрбер нигә балага мәктәптә укыган спорт школада гына йөргән генә балаларга түгел, мәктәптә укып физкультура дәресендә шөгыльләнгән балаларга да волейбол белән шөгыльләнергә, дальше алга барырга возможность бирә торган ярышларның берсе. Волейбол һәркем катнаша алырдай спорт төре, алга таба бу спорт түрен югарырак дәрәҗәдә үстерү дә күздә тотыла. Бу көндә безнең районда волейбол уйны өчен бөтен условиялар бар. Кызлар да, малайлар да безнең волейбол түрен бик күп кызлар һәм җегетләр сайлыйлар. Бу көндә перспективный яшьләр бар. И әз түгел. Безнең республиканский ярышларда начар катнашмыйбыз. Что хатын-кызлар да, ир-атлар арасында, что балалар арасында бөтен мөмкинлекләр тудырган спорт школада. Без буламлы авылына килдек. Волейбол белән беренче класстан шөгыльләнәм һәм хәзер 8 класста волейбол түрен укыйм. Я представитель русского шугана, играем в волейбол. Волейбол в шугане у нас развитый, участвуем во всех соревнованиях и побеждаем. И сегодня, дай Бог, нам победить! Ярышлар вакытында укучылар ГТО нормативларында тапшырды. Урыннан узунлыкка сикерү һәм бөгелү буенча да егет кызларыбыз сынатмады. Бу бәйгедә җиңгән команда барачак зона ярышларына 29-30 апрельдә зона ярышында Шеримшан районына барачаклар. Анда да җиңсәләр инде, дальше Казанда финалда катнашачаклар. Былтыр безнең спортчылар Ознакай шәһәрендә узган зона ярышларында 3нче урынны яулады. Лицей командасы чемпион калып, финалда 1нче бишлеккә кергән иде. Үсү лицейында бик күп төрле спорт ярышлары, спорт секциялары эшләй. Шулай балалар бик нык кызыксынып һәм теләп шөгыльләнәләр. Волейбол ярышларында, yüzүү ярышларында, чаңгы ярышларында шулай катнашабыз. Безнең 9 кыз катнаша. Һәм 1нче урын алырга телибез инде. Мин үсү лицейында укыйм. 10нчы сыйныфта волейбол белән шөгыльләнәм. Теге елны да ШВЛ ярышында без катнашкан идек, финалга Казанга барып җиттек. 4нче урында калган идек, бу елда җиңәбез дип үмитләнәбез. Мондый ярышлар яшьләрдә спортка мәхәббәт уята. Һәр команда үзенең мәктәбе өчен көрәшеп, бу ярышларда җанын тәнен биреп катнаша. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.